Кәтибә Кинйә Булатова башкорт әдәбиятында тәрән эз калдырган шәхес. Уның фидакарь хезмәте әле лә халык тарафынан хөрмәт ителә. Ошо көндәрдә Кәтибә апайның рухына багышланган хәтер кисәһе, башкорт шигърияте һәм әдәбияты байрамы, әдәби премия тапшырылу тантанаһы үтте. Сара Кулуй авылы китапханаһыннан башланып китте. Был безнең Кәтибәнең журналы дип иптәре китеп, һагынып безне көтеп алалар һәм күбрәк шу булышлык итәргә тотыналар ошо подписка менән. Һәм сынап та ошо журнал битләрендә үзләренең дә уңган, шул хәтлем илһамлы халкы тураһында материалдар күрергә теләйләр. Кәтибә Кинйә Булатованың туган яктарында йөрү һәм башка бик күп шәхесләрнең рухтары белән очрашу, үзләрен күрү менә сынапта бик тулкынландыргыс инде. Байрамдың төп оештыручысы Акмулла әдәби берекмәһе рәисе Камса Мортазин Кәтибә Кинйә Булатова менән бәйле елгы хатирәләреннән бүлеште. Кәтибә апай ул иң асыл шагыйрәләрдән бере, безнең шулай караниһәк башкорт хатын-кыз язучылар арасында Зәйнәп Биишева, Һәдия Дәүләтшина һәм уның исеме ona ошондай бик күренекле әдипләр рәтендә тора, әдибәләр рәтендә тора. Өлкәнең Магнитогорскидагы Аккавыр һәм Аргаяш районындагы Таң нурлары әдәби бүлексе әгъзалары ла Сарага зур өлеш индерде. Өлкәннән килүче Кәтибә Кинйә Булатованың туганы Азат Уран улы билдәле затына иптәлеген тугры хаклылары өчен сөйләрләргә зур рәхмәтен җиткерде. Она была сильна и в поэзии, и в прозе, и в публицистике. То есть вот как бы я не могу сказать, что вот она только что она поэтесса. Для меня она гораздо больше. Китапхананың музеенда Кәтибә апайның шәхсән әйберләре һаклана. Уның кигән милли киемдәре, тарагы, язу машинкаһы, китаптары. Кәтибә Кинйә Булатованың изге рухына багышлап аят укырга кунаклар Биккул авылына юлланды. Каберлегенә сәскә һалды, шигырьләр укыны. Кәтибә ханымның тугандары ил инәһенең аманатын тотып аралашып яшәй. Ашанык, эстек, праздниктарда отмечали. Мы ее звали мамой, потому что с малых лет так привыкли звать ее. Она, значит, осталась самой старшей. Старшая сестра ее умерла, и ей пришлось воспитывать свою маленькую племянницу от старшей сестры. Потом она забрала нас. Потом умерла еще младшая сестра. 4 детей осталось. Их тоже пришлось ей воспитывать. Яратмай торгайны өйдә русча һөйләп утырганда һәр вакыт мин һеҙгә нинди бабушка тим, мин бит карт инәй, бабушкалар ана урамда йөрөйҙәр. Мин карт инәй дип әйтәгез. Балаларҙы гел тиген шулай итеп башкортса воспитывать итәргә тырышты инде. Встречала всегда нас, ближе как-то принимала меня, я больше с ней была в детстве-то. Вот, а на старости сестра старше уже, конечно, вот зятем смотрели. Когда уже совсем она, да, болела. С ложки кормили уже последние денечки-то, вот так вот, и она. И привезли на похороны вот ее сюда. Сараның өченче өлеше Аргаяш мәдәнияте йортында үтте. Беренче Кәтибә Кинйә Булатова исемендәге премияга районның почетлы гражданины Зәйтүнә Каюм кызы Хәйруллина лайык булды. Олылар, яшьләрне барыгла, үзебезнең телдә онытмаска, йолаларыбызны онытмаска дип бар күзләрне алып, бергә йөрүче иптәшләремә дә зур рәхмәтемне белдерәм. Әйтеп үтәргә кирәк, Силәбе өлкәһендә Акмулла әдәби берекмәһе тырышлыгы менән милли әдәбият күгендә эшләүчеләр өчен үз премия булдырылган.